Әрбір халық санын алу вақытында татарларны 5-ке 6-ға бөлерге тырышалар. 10-ға 15-ке 40-қа да бөлерге маташтылар. Шул ук вакытта русларны, мисал өчен, поморларны айырым, казакларны айырым берсе куярга теләми. Аннан да күбрәк белоруслар да, украиннар да бары безнең үзебезнең бер халык дип әйтәләр. Ул инде бөтенләй дөрес түгел. Шулай булгач, курыкмастан, милләтче дигән сүздән курыкмастан. Милләтче ул теге шовинист дигән түгел. Милләтче үз милләтен ярата дигән сүз. Үз милләтен ярата башка милләтләрне яратмый дигән сүз түгел ул. Башка милләтләрне яратмый башласа, ул шовинизм була. Шуларны үтерә башласа, ул фашизм була. Курыкмастан, мин татар дип әйтергә кирәк. Мин татар, урыс түгел, башка халык түгел. Минем үземнең тарихым, үземнең даным бар. Үземнең мәдәниятем, үземнең телем бар. Ул бер кешегә дә комачауламый. Бер кешенең дә эпиен алмый бит ул.